Muhammed Yar, Nuru Sudur, Üzükler. Гадил кыйлмак сүзләре. Гадил бабыны будәм бәян итеп, шаһи галәм гадил сүзен ят итеп, әйтәем гадил фазлыны раван, тыңлагыз аны, и пиру җаван. Кем җиһанда барча тагаттин зият, гадил ирер, кыйл бу сүзгә ихтикат. Иртә кәчә һәр кем ул кыйлса аны, әсих итәр үзенгә ул кыйлганы. Үзгәләргә тикмәс андин һич өлеш, нәшә кем кыйлса гыйбадәт ул үкеш. Гадил кыйлса падишаһ бердәм ишет, ил улус гадил берлә тапса мәшият. Барчага тикәр өлеш андин тәмам, кыйлыр аның илә рәхәт хас угам. Гадил берлә ил камук булыр әман, калмас илдә фитнә вә зулым һаман. Бер сәгать гадил кыйлмак яхшырак, кем гыйбадәт 60 елдин узакрак. Гадил берлә бу җиһан мәгъмур ирер, гадил берлә уш җиһан пür нур ирер. Гадил берлә ил гыймарәт булыр уш, барча эшләр табар аның берлә хуш. Гадил булыр барча эш башы, белең, гадил берлә даиман бәс эш кыйлың. Күфер берлә мәмләкәт булмас харап, зулым берлә йыкылыр улус йөдәп. Күфер вә кафир нәфсенә кыйлыр зиян, зулым берлә булыр ил хәле яман. Хаммәл хикәяте. Кем саха ирер иргә улуг һөнәр, ул һөнәр ирер кешегә таҗи сәр. Җиһан ичендәге гаипләр камук, бер кешедә булса барча и улуг. Барча гаипләрне сәхават ябар, һәр кем иксә даим гыйвазын табар. Хак зиядә кыйлыр аның малыны, ахирәттә хуш кыйлыр әхвалене. Бер хикаят кылайым уш, тыңлаңыз, кем сахи васфыны хуш аңлагыз. Ул борынгы рузгәрдә и егет, бер хәммәл бар ирде, хуш ишет. Вакты ирде үзенең әсру фәкир, һич нәмәрсәсе юк ирде, и әмир. Кыяга барып, килтерер ирде утын, аркасы берлә күтәреп тигмә көн, сатар ирде 2 дәнкәгә аны, ул тәсәддык кылыр ирде бирене, яна бер дәнкәсене үзе алып, хәрҗ итә ирде әвенгә барып. Бер көн утын сатып, үзе Нәгәхан барыр ирде юлда күрде бер җаван. Бер кеше аны тотып катык урыр, ул егет мискин ялып тик торыр. Хәммәл әйтер аңа, кем бу, ни торыр, ни сәбәптән сәне бу кеше урыр? Ул егет әйде, кем әйтәем саңа, 2 дәнкә бурычлык ирермен аңа. Иштеп Хәммәл бу егет сүзене, алды ул бурычлык кулындын үзене. Саткан утын бәһәсен бирде аңа, оглы кызы калды, аш барча яна. Иртәсе Хәммәл мәгәр тагка барып, утын алып килтереп, иркән арып, бер кешене күрде. Кем балык сатар, һич кеше алмас балыккын гаип итәр. Мәсхәрә тутып аны тигмә бире, ул изелмеш балыккын килтер бире. Тию аңа күлешер ирде камук, ул базар ичендәге кичүк улук. Ул балыкчы барады ирсәрәвән, килде ул Хәммәл катына ул заман. Әйде, и утынчы, тыңлагыл сүзем,
бу балык берлә карарды бу йөзем. Сатсам аны һич кеше алгысы юк, имди мәндин алгыл аны ушсән ук. Балык алып биргелсән мәңә утын, өйгә барып ашагыл аны бүтін. Сәндин үзгә һич кеше алмаз аны, лутуф итеп андин халәс итмәне. Кылды Хаммәл аның сүзене кабул, утынын биреп, балыкны алды ул. Ул балыкчы сәвенеп барыр рәвән, имди ишеткел хикаят и җәвән. Килде Хаммәл әвенгә әсру арып, әйдекем ошбу балык карнын ярып. Кылайым огланнарым өчен тәгам, күргел имди Тәңренең лутфын тәмам. Ярды ирсә ул балыкның карныны, бер дөнә чыкты, кем булды гани? 100,000 алтын ирде аның кыйммәте. 60 ирде, купты Хаммәл дәүләте. Аз нәмәрсә берлә кылды ул саха, хак гыйваз бирде аңа үкеш гата. Сыйдык сүзләре. И җиһан гашыйкларының садыйкы, и заман садыйкларының гашыйкы. Гашыйк берлә сыйдык сүзен тыңлагыз, тәкърир итәем аны, хуш аңлаңыз. Сыйдык бабын кылайым сезгә бәян, ул бәян берлә аны күрең гаян. Төрки теленчә сыйдык мәгънәсен белең. Күнилүк берлә һәмишә эш кылың. Сыйдык, ягъни күни сүзләмәк булыр. Күни сүзләгән кеше дәүләт булыр. Кайу кеше теләсә дәүләт тәмам, күни булсын сүзләре аның мүдәм. Күнилек берлә табар дәүләт камук, күни сүз берлә булыр кичек улук. Кем улуклык теләсә даим үзе, барча берлә хуш, күни булсын сүзе. Күниләрне барча ил улус сәвәр, күни сүзлегә кешене хак үгәр. Адәм оглының вүҗүде ишрә бил, бер тылсым, бер әл-гажиб ирер бу тел. Кем җиһан ишендә идин улугы, ганш, дәүләт, рәнш, михнәт камугы. Ул тылсым ашкышы берлә әшелер, ники телдин чыкты, ул башка килер. Тел күни булса, күнүләр әл-азак, күни булыр барчасы бу күз колак. Игри булса тел, камугы игелер, ул сәбәптин абруйы түгелер. Игри булсаң, сән түзәлмәс дин и тел, барчамыз игри булырмыз, аны бел. Бәс ни кылса башка бел, телдин килер. Әдәмигә нәки кылса, тел кыйлыр. Кеше ялган сүз берлә тапмас нәҗат, тугры сүз берлә табар даим хаят. Һәр ки тутты телене, кутылды ул. Телене тутмаган, уш тутылды ул. Гафу кылмак сүзләре. Гафу бустанының и таза гүле, каршыңызда сайрап уш тел былбылы. Гафу бабын имди хуш рәүшән итәр, сүзләре күңелләрне гөлшан итәр. Гафу кылмак берлә булыр ир газиз, гафу кыл барча дин, и гақлы тәмиз. Гафу кылмак Тәңре буйрыгы ирер, буйрыгын тотканга ул җәннәт бирер.